Тиздән бер зур гына мероприятие була, шунда мин чакырылган. Һәм миңа шундый татар халкының бөек җырларының берсен Ак калфакны җырларга куштылар. Ул җырны бер дә җырлаганым юк иде. Шул хәтлек матур, тирән мәгънәле җыр. Хәзер җырлап карыйбыз, бәяләрегезне бирерсез. Ай әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның табылган чагы. Ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы. Ак калфакның табылган чагы.